Республикада мәдәният, гомум дәүләт проекты кысаларында күп чаралар үткәрелә. Шундый чараларның берсе шушы көннәрдә район үзәк китапханәсендә эшләп килүче Илһам әдәби музыкаль клубында узды. Анда якташыбыз Бишкурай авылы кызы, Кызылтаң гәзите журналисты Зөһрә Исламованың «Бәхет ачкычы һәм Инҗе чәчәк» китапларын тәкъдир итү булды. Минем инде бүген 2 китабымның туе. Ул инде беренче китап «Бәхет ачкычы» дип атала. «Бәхет ачкычында» публицистик язмалары тупланган. Анда Кызылтаң Тулпар журналында чыккан интервьюлар, очерклар, мәкаләләр урын алган. Ул инде 3 бүлектән тора. Беренче бүлегендә мәдәният, икенче бүлектә милләт, өченче бүлек дөнья дип атала. Анда танылган артистлар, зур-зур шәхесләр һәм дә ниндидер гади кешеләр турында да кызыклы интервьюлар басылган. Инҗе чәчәк инде ул минем проза җыентыгы. Проза җыентыгында анда инде әйтергә кирәк, укыган кеше сизә минем анда күңел халәтем. Анда мин бала чагында чагылган, шулай ук үсмер еллары ниндидер прототиплар әлбәттә инде чынлыктан алынган. Чарага бик күп мәртәбәле кунаклар, киң җәмәгатьчелек вәкилләре, Зөһрә Наил кызының авылдашлары, туганнары, дуслары, гаиләсе чакырылган иде. Иң мөһиме, «Бәхет ачкычы» китабында үз урын алган интервью очеркларның геройлары. Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының татар теле һәм әдәбияты кафедрасы мөдире, профессор Илшат Насыйпов, Башкортстанның атказанган артисты профессор Фирдус Шәрәфуллин, популяр автор башкаручы, композитор Флюра Шәрипова, Уфа Нур татар дәүләт театрының җәмәгатьчелек белән бәйләнешләр бүлеге җитәкчесе Гөлшат Сафина. Шулай кунаклар Русияның атказанган Башкортстанның халык артисты Җәмил Әбделманов, Роксана радиосы журналисты Зәлия Хисами һәм башкаларның катнашуы чарага аеруча ямь өстәде. Һәр чыгыш ясаучы якташыбызга карата матур, изге теләкләрен бүләкләргә, чәчәк гөләмәләренә, җыр-моңнарга, шигъри күчтәнәшләргә төреп җиткерде, горурлануларын белдерде. Зөһрә Наил кызы талантлы журналист кына түгел, кул эшләре остасы да. Чарада аның кул эшләреннән торган күргәзмә үзе бер бизәк иде. Бер кешендә битараф калдырмагандыр дип уйлыйбыз. Бүген инде шушы чарада минем кул эшләре күргәзмәсе дә оештырылган. Кул эшләренә килгәндә инде ул минем кечкенәдән яратып шөгыльләнгән шөгылем. Аны инде миергә нәнәем өйрәтте һәм дә шулай кул эшләренә минем әнием өйрәтте. Әнием минем шигү остасы булса, нәнәем инде энә белән, ыргак белән бәйләргә өйрәтте. Менә шул бала чактан алынган ниндидер өйрәнүләр ул тора шулай үзеннән үзе матур картиналарга чыкты. Бу күргәзмәдә минем инде ыргак белән бәйләү техникасында башкарылган картиналарда урын алган. Аларны инде мин үземнең кызларыма Кадрия белән Фирүзәгә дә өйрәттем. Шулай ук анда безнең уртак ниндидер эшләребез дә бар. Шулай ук бу күргәзмәдә куелган калфаклар да, алар да минем кызларым белән бергә ясалган калфаклар, чөнки ниндидер өлешен, мәсәлән, кызларым шигәләр, мин инде тегәм, яки мин тегәм, алар сәйләннәр белән бизәйләр. Менә шундый ниндидер уртак эш килеп чыга инде безнең. Чара җыр-моңнар белән үрелеп барды. Иштәлекле итеп Илһам әдәби музыкаль клубы җитәкчесе Клара Халиуллина алып барды. Әйе, бер тында үткән кичә чарадагылар күңелендә озак сакланыр дип уйлыйбыз. Инде якташыбыз Зөһрә Наил кызына сәламәтлек, гаилә иминлеге, балалар бәхете, иҗат чишмәсе ургылып агуын, тагын да яңа китаплар, әсәрләр белән якташларын сөендерүен теләп калабыз. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе. Кызлар